Ринат Мөхәмәдиев килә. Мин моны Шәйри Казаннан укыган идем. Кемдер сөйләгәндә басылып чыгарган. Ринат Мөхәмәдиев безнең Татарстан радиосына килә. Рөстәм Фәйзуллин әйтә, мәрхүм. Ринат, син хәмне хәм дип сөйләшә торган гадәтең бар. Магнитофон фантазмасында шул хәннәрне хаманнарны алып ташлагач, Ринат Мөхәмәдиевнең 4 метрдан артык тасма әрәм булган. Бу вакытта магнитофон тасмасы бит әле. Рөстәм Фәйзуллин җыеп барган аны шул. Җыеп барганда ябыштырып куйган бер-берсенә теге 4 метрдан артык киткән. Ә ул магнитофон тасмасы ул профессиональный бит, ул бит бик дефицит. Тәүфик абый күргәндә, әй ашуланмакчы булган Рөстәмне, нишләп әрәм итәсез бу тасмаларны? Тәүфик абый бу бит Ринат Мөхәмәдиевнең ханнары дип әйтә ди. Ну хан дигән.